Өйлә намазы. Өйлә намазының дүрт рәкәгать фарызы, дүрт кыям, дүрт ркук, сигез сәҗдә һәм ике кагъдәдән тора. Кыям, тәкбирдән соң аягүрә тору. Ркук, бөгелү. Сәҗдә, маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә, утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым өйлә намазының дүрт рәкәгать фарызын үтәргә. Халисән лилләһи тәгалә. Аннан соң кулларын күтәреп, баш бармакларының битләрен колак йомшаклары артларына тидереп, тәкбир әйтә. Аллаһу акбар. Аннан соң кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Шуннан соң сәнә догасы укыла. Субханәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, вә тәбарәкә исмүк, вә тәгалә җәддүк, вә лә иләһә гайрук. Аннары Әгузу әйтелә. Әгузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин әйтелә. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-Рахманир Рахим, Малики яумиддин, Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн, Иһдинас-сиратал мустәкыйм, сиратал ләзина әнъамта галәйһим, гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе, яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Лиилафи Курайш, илафихим рихләтәш-шитаи вас-сайф, фәльягъбуду рабба һазал-бәйт, Әлләзи ат'амәһум мин җу'ин вә амәнәһум мин хауф. Тәкбир әйтелә, ркүккә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүк тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбар, Субхана раббиял азыйм, Субхана раббиял азыйм, Субхана раббиял азыйм. Ркүктән тәсбих әйтеп, каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә, тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә, өч мәртәбә тәсбих әйтеп сәҗдәдән тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Сәми'аллаһу лимән хәмидәһ, Раббәнә вә ләкәл хәмд. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял әгъла, Субхана раббиял әгъла, Субхана раббиял әгъла. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял әгъла, Субхана раббиял әгъла, Субхана раббиял әгъла. Икенче сәҗдәдән тәкбир әйтелеп, Икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу акбар. Икенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгузу укылмый. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Аннан соң Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина әнъамта аләйһим, гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте яки бер зур аят укыла. Кул һуаллаһу әхәд, Аллаһус самад, ләм ялид ва ләм юлад, ва ләм якун ләһу куфуан әхәд. Тәкбир әйтелә, ркүккә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүк тәсбих әйтелә. Аллаһу акбар. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Ркүктән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмих әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лиман хәмидә. Раббана ва ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтеп сәҗдәдән тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу акбар. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Аллаһу акбар. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу акбар. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп, кагдәгә утыра. Кагдәдә булганда башта тәшәһһүд укыла, аннан соң тәкбир әйтелә һәм кыямга тора. Аллаһу акбар. Ат-тахияту лиллаһи вас-салавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набийю ва рахматуллаһи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадуллаһи ссалихин. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Аллаһу акбар. Өченче рәкәгатьнең кыямында шулай ук сәнә һәм әгузу укылмый. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя, Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тәкбир әйтелә, ркукка иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркук тәсбих әйтелә. الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Ркуктан тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмих әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә, тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر. Өч мәртәбә тәсбих әйтеп сәҗдәдән тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Сәҗдә кылганда өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сәҗдәдән соң тәкбир әйтелеп кыямга торыла. الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر. Дүртенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгузу укылмый. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Аннан соң Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Амин әйтелә. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тәкбир әйтелә, ркукка иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркук тәсбих әйтелә. الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Ркуктан тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмих әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтеп сәҗдәдән тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر Җәлсәдән тәкбир әйтеп, янә сәҗдәгә китә. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп, кагдәгә утыра. Аллаһу акбар. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Аллаһу акбар. Кагдәдә булганда башта тәшәһһүд, аннары салават, соңыннан дога аятен Раббәнә укый. Аттахияту лиллаһи вассалавату ваттайибат. Ассаламу алейка айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадуллахи ссалихин. Ашһаду ан ла илаһа иллаллах ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Шуннан башта уң тарафка, соңыннан сул тарафка сәлам бирә һәм сәлам догасын укып дога кыла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Аллахумма антас салам ва минкас салам. Табаракта я зал джалали вал икрам. Шулай итеп, өйлә намазының 4 рәкәгать фарызы тәмам була.